Республика этабында Нурлатны тәкъдим итәр өчен онлап педагог катнашырга теләк белдерде. Эти те люди, которые иногда в большинство случаев остаются, скажем, в тени в школе, но им приходится выполнять очень большую работу в плане организаторской работы на мероприятия, воспитания наших детей. Бәйге актлар залынан сыйныфларга күчте. Конкурсантлар укучылар белән эшли белүләрен жюри әгъзаларына күрсәтте. Беренче чыгыш ясаучы мәктәп формасы проблемасын күтәреп, укучылар белән мәктәпкә йөрүчеләрнең тышкы кыяфәте турында сүз алып барды. Для меня школьная форма – это все-таки... Минем өчен мәктәп формасы ул кешене тәрбияләүнең мөһим факторы. Ул дисциплинаны тотып тора, тәртипне саклый, эш дулкынына кили, эшкә сәләтне арттыра. Настраивать на рабочую волну. Ике командага бүленеп киләчәктә укучылар нинди форма киячәген күз алладылар. В жизни каждого человека, как мы знаем, всегда... Һәр кеше тормышында нәрсә кияргә дигән сорау өстендә баш вата. Мәктәптә укучылар өчен дә бу бик актуаль. Мин ачык занятиедә нәкъ шушы мәсьәләне күтәреп чыгарга булдым. Балалар үзләре мөстәкыйль рәвештә мәктәп формасы өстендә эшләсен, үзләре төгәл карарга килсен һәм нинди мәктәп формасын күрәсләре килүләрен хәбәр итсеннәр өчен. Сами принимали решения. Конкурсантлар ачык занятиеләр барышында патриотик тәрбия бирүгә дә игътибар итте. Укучылар белән төрле тәрбия алымнарын кулланып эш алып барды. Педагог организаторларның бүген сайлап алган тәҗрибә юнәлешләре бик кызыклы. Бигрәк тә бүгенге көндә информационно-медийное направление, социально-педагогическое направление иң актуаль юнәлешләр булып тора. Һәм без күргән материал бик күп педагог оештыручыларга эш тәҗрибәсе тупларга мөмкинлек бирер дип уйлыйбыз. Җиңүчене исә республика финалы көтә.